Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Минем әкият яратучы дусларым. Инде сез безнең әкиятләр башланганда чыга торган болытларны күргәнсездер. Мин инде ул болытларны күрү генә түгел, ә менә тотып карау бәхетенә дә ирештем. Рәхәт икән монда. Йомшак, йокы килә. Йоклаганчы мин сезгә бер әкият сөйләп өлгергә тиешмен. Чынлап та, әйдәгез әле, менә мин хәзер сезнең белән бергә шушы зәңгәр болытлар өстенә утырып, дөньяда нинди халыклар яши икән, нинди милләтләр бар икән, шуны белергә сезне дә үзем белән сәяхәткә чакырам. Киттек! Карагыз әле, еракка сузылган нинди матур, нинди шул вакытта шомлы океан. Исеменә караганда бер дә шомлы димәссең. Тын океан дип атала әлеге су. Карагыз, кара, дельфиннар баралар мине озатып. Хей, сезгә йокларга вакыт. Карагыз әле, балакайларым, нинди биек тау, аның исеме Фудзияма. Әле сез һаман да аңламыйсызмы нинди илгә килеп җиткәнемне? Яхшы, аның төбендә сакура чияләре, чәчәк ата. Әлеге агачның чәчәк атканын карарга бөтен илдән туристлар килә. Әле һаман да төшенмәдегезме әле нинди илгә килеп җиткәнебезне? Әйе, аны көнчыгыш иле дип әйтәләр. Япония. Япониядә беләсегез килсә, балалар укырга кайчан бара дип уйлыйсыз? 1 сентябрь. Yok, 1 декабрьдә түгел. 1 апрельдә укырга чыгалар икән. Һәм бу бер дә ялган түгел. Ә менә әти-әниләре, яки туганнары, дуслары туган көнгә бүләк алып килсәләр, һәм бүләк алучы шул ук аларның күз алдында бүләкне ачып нәрсә китерделәр икән миңа дип караса, бу бик зур әдәпсезлек санала икән. Китерсеннәр әле миңа шушындый күп бүләкләр. Алар киткәч, әлбәттә, ачып карарга вакытымны мин табар идем. Ярар, күп сөйләшәм. Күптән очрашкан юк бит. Шуңа күрә сүзләрем күп җыелган балар. Кадерле дуслар, мин сезгә тал ботагы һәм бай турында япон халык әкияте сөйләрмен. Бұрын заманда Японияда яшәгән бер бик бай кеше каяндыр бик матур бер тал ботагы табып алган. Һәм аның үсеп агач булуын теләгән. Әлеге тал ботагын алган да бакчасына алып кайтып утыртып куйган. Әлеге тал ботагын күрше-күлән малай-шалайлар кереп сындырмасын өчен дип сакларга үзенең хезмәтче кызын утыртып куйган. Менә караны, бу тал ботагы миңа бик кирәкле, бик кадерле, күз кулак бул. Берәрсе кереп, аны сындыра күрмәсеннәр дип бик каты кисәткән. Ярар, баяцый, шулай әйтермен. Тал ботагын мин саклармын дип, әлеге асрау кыз ботакны таң атканнан алып, кояш батканчага хәтле саклап утыра икән. Ул бик матур шелтәр бәйле, әледән-әле күзен тал ботагына сала икән. Шулай итеп, бер атна 10 көн узып та киткән. Һәм бу бай бакчасына кереп, тал ботагының хәлен белергә уйлаган. Керсә, әлеге тал ботагы янында асрау кыз гадәттәгечә шелтәр бәйләп утыра икән. Ай, дигән бай моңа карап, ботакны бигрәк әйбәт саклагансың. Менә инде тиздән яфрак ярыр вакыты да җиткән. Рәхмәт сиңа дигән. Байның шулай дип мактауына кызның бик күңеле булган. Бай һаман сөйләвен дәвам итә икән. Көндез инде билгеле, әлбәттә, син барында тимәсләр. Тик менә караңгы, төшкәч берәрсе кереп ул ботакны харап итмәс микән дигән. Аңа каршы хезмәтче кыз булай дип җавап биргән. Бер дә борчылмагыз, баябзый, мин аның хәстәрен күрдем инде. Көндез мин менә шушында шелтәр бәйрәп ботакны карап утырам. Кич белән мин аны җирдән суырып алам да, читлеккә салып бикләп куям дигән. Борчылма бер дә, мин бит аны таң аткач кире чыгарып утыртам. Ботагым, дип, бай әлеге корган ботакка карап, телдән язган ди. Менә
шундый күңелсез булса да, ләкин бик шаян сезгә япон халык әкиятен бүген бүләк итим. Эй, сезгә ничектер миңа бу болытлар астында утырып әкият сөйләү бик ошап китте бит әле. Яхшы дусларым, киттем яңа илләр гизәргә һәм әлеге милләтләрнең әкиятләрен туплап сезгә сөйләргә. Киләсе очрашуларга хәтле.